Бәйрәмебез, Рамазан аебыз котлы булсын, мөбарәк булсын. Бисмилла әйтеп башлыйк, әйдәгез беренче. Зәкят хезмәткәрләре өчен бу ай аеруча шатлыклы, чөнки нәкъ менә бу Рамазан аенда елга бер ай бирелә безгә, Раббыбыз безгә бу айда хәйриячеләребез белән бергә мөмкинлек бирә, мөмкин кадәр күбрәк мохтаҗларга ярдәм итәргә. Шуңа күрә бу айны без үзебезчә урак өсте дип атыйбыз. Быелгы Рамазанда республикабызда яшәүче 500 мохтаҗ гаиләгә җидешәр килолык азык-төлек җыелмалары таратырга ниятлибез. Бүген без аларның 30-ын үзебезгә чакырдык. Моннан тыш, 20 авыру бала өчен тернәкләндерү курслары, дәвалану өчен акча түләргә ниятлибез. Һәм 20 олы кеше дә акчалата ярдәм алачак бездән. Һәм республикабызның төрле мәчет-мәдрәсәләрендә мохтаҗлар өчен ифтар мәҗлесләре оештырабыз. Бу инде безнең елдагыча матур гадәтебез. Алар бик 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 күп кешеләргә ярдәм иттеләр, ташламыйлар берсен дә. Алга таба да шулай итеп, аларга бик зур рәхмәт әйтүем җиткерәм инде. Мин малайны үзем үстерәм. Кечкенәдән бирле. Минем ирем юк, ирем үлде 2020 елда. Бу улым Динар, минеке улым. Безгә 18 яшь, бер айдан 19 була. Бу Рамазан көне бәйрәмлә безгә зәкәт продукт, продукты бирде. Аларга бик зур рәхмәт. Вот, молодцы. Молодцы.